Эфирда уймақ тапшыру хаманың алып борушысы мен Фирезе. Мен сізге алдағы тапшырда бізні бекні қызықлы яңа ойынлар көте дегендім. Әйе, достар, біз екінші турны башлайбыз. Кеттік! Менә шулай безнең яраткан уймак тапшыруын башларга әзерләнеп йөгереп тә килеп җиттек. Сез әзерме? Әйе. Карагыз әле, сорыйсым килә. Менә сез икенче турга ничек итеп әзерләндегез? Алдагы турларны карадык. Алдагы турларны карадыгыз. Алайса сез әлеге безнең алдагы тапшыруларны караган булсагыз, без әлеге уенны бер тапкыр уйнаган идек. Ул вакытта безнең уенчыларыбыз бик авыр диде. Шуңа күрә инде без бик тырышып, сөенеп шушы уенны сайлап та алдык. Карагыз, хәзер безгә әлеге нинди тур булачакны, нинди уенның кагыйдәләре булачакны, безгә хәзер безнең яраткан спортны сөюче Макмайбыз аңлатып китәчәк. Карыйбыз, әйдәгез. Катнашучылар уенның кагыйдәләрен яхшылап тыңлагыз. Сезгә барысы 2 минут вакыт бирелә. Шушы вакыт эчендә сез топларны кержингә салырга тиешсез. Уенның авырлыгы катнашучылар бу вакытта батутта сикерәчәк. Кержингә иң күп тупны салган команда әлеге турда җиңүче була. Уенның кагыйдәләре белән таныштык. Әйдәгез, хәзер үзегезнең командагыздан әлеге турда катнашучы кешене сайлап алыгыз. Сөйләшегез. Вакыт бирәм сезгә. Кемне сайладыгыз? Мине. Нигә сине сайладылар? Чөнки мен Бу буенча иң узыны шуңа күрә шулай. Әллә шуңа сайладылар? Гадәттә шундый безнең стереотип бар, ялгыш фикер. Әгәр дә буяң узын булса, димәк син баскетбол уйныйсың. Димәк сине шулай дип сайлап алдылар, юкмы? әйе. Шулай дип. Мин инде аларның фикерләрен, уйларын укыйм, шуңа күрә алар өчен әйтеп бирәмен. Бер дә аптырамагыз. Сезнең командадан кемне? Димәк сезнең әлеге стереотип буенча Анжеланы сайлаган булырга тиешәр. Кемне сайладыгыз? Файдахалар. Сине түгелме? Кемне? Инсафны сайладыгыз. Аха, димәк безнең стереотиплар бу юлы эшләмәгәннәр. Бу юлы безнең инсафны сайларга булганнар. Кем башлыйсың безнең уеныбызны? Камиләме, Инсафмы? Белмим дә. Син башлыйсыңмы? Әйдәгез. Әйдә, димәк безнең Инсафыбыз чын егет булып, менә күрсәтергә булды. Әйдә, якынга бирә кил. 1, 2, 3 киттек, әйдә. Булмады, кырыга ашып китте. Ох, еракка, безнең тубыбыз бигрәк. Бер тубыбызның бер дә керәсе килми. Берәү. Тизрәк. Икәү. Әйдә. Өчәү. Кызлар, санап та барыгыз. Бәлки мин ялгышырмын, бутармын. Ой, сагырак. Тупларың очып китсә, син инде аларны алып килергә кирәк булачак. Аха, Инсаф үзең белән уйный башлады. Дөрдә булды. Дөрдә, уйна. Сиңа бит күбрәк итеп кертергә кирәк әлеге тупны. Әзгенә булган. Вакыт инде безнең 1 минут вакытыбыз узып та китте. Уйна тизрәк әле син тагын 1 минут вакыты булды. Ишәү булды. Тизрәк әйдә. Инсаф минем белән сөйләшә башлады. Синең максат тизрәк күбрәк итеп кержингә тубыбызны кертергә. Ишәү булды. 6 булды. Инсафыбыз безнең әлеге вакытта бүтән тупларны мәйдан буенча шәшеп тотты да бер туп белән рәхәтләнеп уйный. Вакыт тизрәк. 1 минутта 32 секунд әлеге вакытыбыз безнең. Инсафның хәле бит ахрысы. Әйдә. Синең 14 секунд алды. Әйдә. Әзгенә калды. Булды. 2 секундта тагын берне кертсәң, булмады. Вакытыбыз тукта, Инсаф килә монда бирегә. Хәле беткән. Санап бардыгызмы? Ничә булды соң? 7.
Qanaqatmisan o'zing bilan? Әйе. Qanaqa? Demak, jidini kiritgachi bek yaxshi. Kamila, senga nechani kiritirga kerak endi? Унны. Nechun uni? Чөнки җиңәргә кирәк. Eshikka barayda ketdik. Камилә. Qizlar sanab boramiz, balki men aldashib sanarman. Siz de tekshirib boramiz, balki men aldashirlar. Ikki tapor bo'ldi. O'sha. Durdi. Qora qizlarning eshigi bek usta-ustagina bir ortli kirdi. 6. Qizlar biznesini, insofning kayfi birda bo'g'ay shlay bit. 9, 10. Aha. Kamera o'zining maqsadini erishdi, uni kiritdi. Vaqtida biz hali bizni 47 sekund qana. 11. 11. 12. O'zim aldashmoqchi edim haligina. Ayda. 1 minut vaqt o'zib ketdi. 15. Necha bo'ldi? 12 mi? 13. 12. 13. 13. Bizning qizlarni aldab qolmas. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20 gina. O'tirib yolitsak da bulayni bunda. To'plar qo'sha, bizni Kamila biz orib bitgan oxirida. Vaqtida ko'rsatayim. Mana bizning hozir 10 sekundimiz qoldi. 21. 22. 23. Ham vaqtni to'xtatdim. Ayligisini sanamim, chunki men vaqtni to'xtatdim. Necha tapur bo'ldi? 23. 23. Kamila kel bunda birga. Men seni so'zingda o'tira turganda qiz deb o'ylagandim. Nishab uni g'ana kiritmading? 23 ni kiritding. Bilmim. Demak, sen shinabda basketbol o'ynarga o'tasan endi. Anglashildi. Kayfingiz bek tushgan oxirisi. Yo'qmi? Balki mana kelasi turda siz jinglarsiz. Yoki dolar jingashakmi? Balkim siz jingasiz. Aydagizlar birgalab tekshirib, qaysi komandamiz bizning ikkinchi turda jinglikni o'z ustiga olar. Тур миңа ошады, чөнки мин баскетбол уйнарга яратам. Мин 23 мәртәбә аттым. Mana shulay ekringina odamlar bilan biz endi ikkinchi turga kelib yetdik. Ikkinchi tur kichkinadan urma-kuch kishi bo'lirga xiyollangan bolalar uchun. Chunki bu turda qatnashuvchi bola divardan minishak. Оның мақсаты divarga 5 тапқыр minib harflarga tiyu. Lekin ул bir harfga тигәч яңадан аска төшеп кире менергә тиеш булачак. Тиз арада 5 harfga да тигән команда җиңүче дип табылачак. Күргәнемчә, сезнең инде билгеләнгән кемнәр әлеге турларда катнашачак икән. Шулай бит. Димәк, сездән син катнашасың. Курыкмыйсың монда биеклектән? Юк, мин әйтәм бит яратам шундай берләрне. Алайса бу сиңа бик җиңел булачак инде. Шулай бит. Сездән кемне сайладык? Камила, нигә Камила сине? Мин бу уенда катнашасым килде. Катнашасың килде. Курыкмыйсыңмы биеклектән? Юк. Катнашканың бармы мондай? Менә диварга менгәнең бармы? Әйе, бар. Димәк, җиңел булачак инде, шулаймы? Бәлки җиңел булачак. Димәк, безнең ике кызларыбыз да әзер. Ләкин кайсы кыз беренче булып башлаячак? Кемнең башлысы килә? Синең башлысың килә. Каршы түгелмесез? Алайса әйдә киттек. Шике бер киттек әйдә. Biz endi sanab boramiz, 5 topqir ol bizning minib tushirga kerak bo'lsa ama. Bo'ldi. Aha. Bu vaqtga bizni maqmayimiz bizga anlatib ketdi. Bu o'yinni biz vaqtga bizga 5 topqir minarga hamda endi harflarga tigirga kerak ekanni. Necha topqir mindi? 2 әле. Necha topqir qoldi? 3. 3 topqir qoldi. 3 topqir tidaya.
Bizning endi 50 sekund vaqtimiz uzib ketdi. Necha qoldi? 2. Aha, qarag'izlar, o'zining komandasiga yordam etmoqchi bo'lib, bir topqirgina qoldi deya. Hozir mana degandan so'ng, mana hozir bir topqirning tiyasi qoldi. Vaqtimiz bizning 1 minutda 6 sekund. Tezroq ayda. Ayda. Nazila. Ham u bizning tisha. Vaqtni to'xtatib bo'ldi. Tog'in nasin kelamanlar. Bizning vaqtimiz 1 minutda 22 sekund. Afarin Nazila, bek yaxshi vaqt ko'rsatding. Mana Kamila bizning endi vaqt ko'rsatar ekan. Kelayda biriga. Minib ketamiz. 2 1 ketdik ayda. Necha topqir manasi qoldi? 2 3 topqir. Biz sizning bilan Serashkan orada endi Kamila biz 200 gina minada tushamiz, shulay. Borishlasizmi uning uchun? Iya. Aha. Sog'roq. Lekin u bitayda olda qatnashganim bor. Shunga ko'ra endi bek og'ir tugildir. Necha topqir manasi qoldi? Tag'in bir topqir manasi qoldi. Kamila. 1 minutda 16 sekund. Kamila. Ayda qo'riqma, burishilma. Vaqtni to'xtatdi. Necha deb o'ylaysan vaqtni? 1 minut 10-12. 1 minut 12 yo'q, shu 1 minut 12 bo'lsa, sen bizning kundosh komandani yashingan bo'larding. Sen bizning 10 sekund qolgani ozgina so'ngarding. Shunga ko'ra endi bizning qaysi komanda yengdi? Ajdaho. Qaysi komanda yengdi? Ajdaho. Mana shulay. Demak, haliga vaqtda bizning hisob 1-1. 3-turda qaysi komanda yengishak? Siz yengasizmi? Siz yengasiz. Qaysi komanda yengar ekan? Bek tezdan bilir biz. Aydak 3-turga ketdik. Biroz sovuroq bo'ldi, chunki tez minirga ham ton tushirga kerak edi. Bular menga yoshadi. Oldingizda narsa ko'rasiz? Kubiklar. Paralonlar. O men sizni bir nechta basseynda xatirlatmayman. Xatirlataymi? Hozir siz bizning aliga turda yüzlashaksiz rahatlanib. Kim bizning oldagi turlarda qatnashmadi, shu endi sikirib chiqsin. Aha, demak bizning Layla bilan Anjela qatnashmadi. Aydagiz birga yaqinroq kelsak-da bular. Demak, bizning qaysi komanda boshlaydi? Siz boshliysizmi? Hali siz so'rashdik. Ayda o'yinning qoidalari ham sizga narsa ishlar kerak ekanini bizning maqmayimiz anlatib ketsin. Qaraymiz, tinglaymiz. Bu turda eng og'ir o'yinlarning birisi. Qatnashuvchi bolaga qizil, qora parolon orasidan sari tusdagi 5 ni izlab topirga kerak. Haligi 5 sari gubka ortida bir rasmning 5 kesagi yashirilgan. O'yinning tartibi. Vaqt qo'shila, o'ynavchi bola yumshoq basseynga sekira, bir artli sari gubkani qora yerga olib chiqa. Borisi 5 gubkani topirga kerak. 5-chi parolonni tobu bilan tez orada chiqib, ollarni aylantirib bir rasmning 5 kesagini topib, bir rasm jarga tish bo'lashaq. Rasmni yig'ib bitirgach, olib boruvchi vaqtni to'xtata. Eng az vaqt tabirini o'tagan komanda yenguvchi bo'lashaq. Qoidalarni angladik. Layla, sen hazırmi? Hazır bo'lsan, vaqtni qo'sharga hazırlanam. 3 2 Shum, ayda. Layla. Ayda Layla, birov bo'ldi. Tezroq mozaikamizni yorga hazırlan. Vaqtimiz bor. Bo'ldi. Aferin Layla, bo'ldi sening ayda bo'lsanda bular o'z o'rniga sening vaqting 1 minutda 26 sekund.
Anjela, sen hazırmı? Bilmiyorum. Hazır bolsan, hazır bulmasan da men 3-2-1 degaч boshlarga to'g'ri kelajak. Ayda 1-2-3 ketdik. Ayda shiq tezroq, senga puzzle'larni yig'ishga kerak. Angela tut da bering şunu. Tezroq yig'. Eyde. Ey şulay. Tezroq. Mana bulay. Eyde. Aferin, vaqtni to'xtatdim. Sening vaqting 2 minutda 33 sekund. Ya'ni bizni qaysi komanda jinggan? Nur komandasi bizni jinggan. Mana 4-turda qaysi komanda jinggan ekan? Tezroq tekshirishga qaysi komanda jingganini 4-tur biz ketdik. Aydagiz. Миңа җиңел булды. Мин бик тиз таптым. Аннары пазл җыйдым. 1 минутта 26 секундта мин инде бөтен әйберне эшләгән идем. Biz менә шушындый күнекмәләр белән 4-нче эстафета турына әзерләнәбез. Әзермесез кызлар? Әйдәгез, якынгарак килегез бирегә. Кем артына кем икәнне билгеләп куйгансыздыр бит. Туктап торыгыз, мен сезгә вакытны куштык дигәннән соң инде сез инде китеп барачаксыз. Әзер булсагыз, 3, 2, 1, киттек. Күргәнсездер, безнең уеныбызда һәр вакыт 3-нче булган кеше 1-нче булачак. Ягъни безнең 3-нче булган кеше юк. Кызларыбыз безнең бер курыкны урап килдиләр, хәзер инде 2-нче әйләнмәгә киттеләр. Азактан килгән безнең камерабыз хәзер инде 1-нче булып алдан бара. Әйдәгез әле аларның нишләгәнен бергәләп карыйк. Әйдә тизрәк ычкындыраларны ычкындырганнан соң мин вакытны туктатам. Булды. Афәрин. Сезнең вакытыгыз 5 минутта 28 секунд. Афәрин, котлыйм сезгә. Бирегез 5-не. Хәзер киләсе команда әзерләнә. Әйдәгез, карыйк, алар ничек итеп үтәрләр икән. Тик әзермесез? Әзер булсагыз, 3, 2, 1 киттек, әйдәгез. Вакытны куштым. Анжела, ике аяк белән дә әлеге тиз генә басасың да һәм инде дәвам итәсең. Әйдәгез кире якка киттек. Вакытыбыз инде бара. Әлеге вакытта безнең 2 минутта 32 секунд.
Әфәрин, вакытны туктаттым. Безнең әлеге команда инде күреп та алган безнең вакытыбызны, ләкин бер дә борчылмагыз, ярыймыз. Сезнең вакытыгыз 5 минутта 37 секунд. Әкендәш команданың вакыты 5 минутта 28 секунд иде. Димәк, безнең әлеге турда кайсы команда җиңгән? Нур командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз һәм сезне инде 3нче турда көтеп калабыз. Ә без дусларыбыз сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз! Biz ikkinchi turda jingdik ham 3-chi turga kelishayapmiz.